Сиратта котлау хатын Архангель районына юллайбыз. Атайыбыз ишле гаилеле 1964 елдың 1 гыйнварында Архангель районы Азау авылында төпсүк бала булып дөньяга килә. Бәләкәйдән сус, тиренек, ярдәмсыл булып үтә. Урта мәктәпте тамамлагас, Архангель леспромхозы Азау мастерлык участкаһында эш башлай. Ил алдында хәрби бурысын алып, көнсыгышта Тымык океан флотында үтәй. 3 елдан һуң туган яктарына әйләнеп кайта һәм дә леспромхозда эшен дәвам итә. 1989 елда шулык авыл һылыуы классташы Нуридә Ягәфәр кызы менән сәстәрен сәскә бәйләйдәр. Ошо дәвердән алып 29 ел инде татулыкта, мөхәббәттә бергә яшәйдәр. Уларның мөхәббәт емештәре булып бер ул һәм 2 кызлары дөньяга килә. Улдары Гаяз һәм кызлары Галия югары белем алып гаилә курган. Башка сыгып хайланган һөнәрләре буенча баш калабында эшләп йөриләр. Кесе кызлары Нурзидә Рәми Гарипов исемендәге 1 ханлы интернатта белем ала. Атайыбызның кулыннан килмәгән эше юк. Матур итеп йорттар төзи. Хандыктар эшләй, кәрзиндәр үрә. Нимәгә тотынһа, шул кулыннан килә кадерлебездән. Безне балаларын да эшһөяр итеп тәрбияләнделәр. Ата-әсәебезгә биргән матур тәрбияләре, ярдәмдары өчен сикһез рәхмәтлебез. Атай, һинең юбилеең безнең өчен дә куанычлы вакыйга. Ходай һиңә имәндәр ныклыгы, сәламәтлек, кояш нурындай озын гомер бирһен. Көндәрең тик шатлыктарда үтһен. Бәхеттәрең гомерлек булһын. Ныклы терәк тормышыбызның яме булып, озын-озак яшәргә ятһын. Артабанда көсле рухлы, кешелекле, юмарт, шаян булып кал. Изгелектең саф өлгеһе булып, һин тораһың атай тормышта. Атай тиеп әйтер кешең булгас, рәхмәтле бит сикһез тормышка. Ниндәй генә эштә эшләһәң дә, намыслы булды хезмәт юлдарың. Безнең өчен якты маяк бит һин тормышыңда узган елдарың. Һин булганга атай без бәхетле, һин булганга якты көнебез. Безнең менән һин дә бәхетле бул. Иң кадерле якын кешебез дип шигырь юлы менән тамамлай үзләренең котлау һүзләрен тормыш иптәшегез Нуридә, улыгыз Гаяз, киленегез Алһыу, кызларыгыз Галия һәм Нурзидә, кәүдәрегез Фәнзил. Балаларыгызның тәбрик һүзләренә кушып йырда кабул итегез. Кайта егата йордына, йылы әсәй карашына, авылдаштар арахына. Ата йорты, без бәвелгән надлы бишек, без бәвелгән надлы бишек. Таралы хакта төрле якка, таралы хакта төрле якка, асык әле бында ишек. Ишек алдарында сирәм, бала сагым шунда күрәм. Хыл буйдарындагы талдар, шундай күркәм, шундай күркәм. Ата йорты, без бәвелгән надлы бишек, без бәвелгән надлы бишек. Таралы хакта төрле якка, таралы хакта төрле якка, асык әле бында ишек.
кәрәк, ул һәр вакыт безгә терәк. Мен хәсрәтләр елгә оса, йортка кайтып сәйдәрсәк, ата йорты, без бәвелгән надлы бишек, без бәвелгән надлы бишек. Каралы хакта төрле якка, каралы хакта төрле якка, асык әле бында ишек. Ата йорты, без бәвелгән надлы бишек, без бәвелгән надлы бишек. Таралы хакта төрле якка, таралы хакта төрле якка, асык әле